Иң теге сез теләгән артистлар барса көтеп торалар, үз вакыты җиткән, чиратым, минем вакыт җитте, мин чыктым. Мин Фәридәдән соң чыгармын дип уйлаган идем. Мин әйтәм, кыштык кына бер я чувашча белмәйсең нимеңгә. Ну, мин бер сүз әйтермен дим инде чувашча, мин мәдәм сәламләрмен дип. Фирзәр Мортазинның атасы Султан абый газовик булып эшләде инде. Диде, Маяк колхозында сельсовет бер Чуракта дусты бар моның Николай. Ну, булар икәү салалар. Һаман көн саен булмаса да атнага бердер газлап чыккач. Теге яхшы салалар ахыры инде кайтып китә Султан абый Кайбычка, Николай кала Чуракта. Икенче көнне очрашкач, Николай әйтә икән, Султан, Карале, икәү эчәбез инде, икебез дә, от души. Ну, син исермисеңме? Кайбычка кайтып киткәнсең. Мин синең ничек киткәнеңне дә белмим. Син ничек исермисең, эчкәч. Солтан абый әйткән, мин бит арак эчкәндә, Бисмиллахир-рахманир-рахим дип әйтәм дип әйтә ди. Эй, Султан! Теге Рахманын әйтте, Рахимен әйтмәде. Сезнең авылныкы Рахим тотып кыйнады мине дип әйтте. Безнең авылга кайта такси, безнең авыллар сөйли инде. Ну, без бит чувашлар белән бергә үстек, беләбез, аңлыйбыз. Безнең авыллар утырып кайтабыз ди. Минем турыда сүз чыккан ахыр инде. Таксист әйтә ди. Раис Садриев, ул чуваш. Ничек инде чуваш булсын, без аны беләбез. Татар ул. Юк, чуваш. Ничек чуваш булсын, аның бит фамилиясе Садриев. Юк. Әткәсе тутар, а не чуваш дип әйтте. Җәмәгать, бөтен милли милләт халкы бар. Барыгызны да котлыйм. Бүген яңа Тикшәлдә булдым мин. Анда кичә шундый ситуация булган. Берсе Беларус белән кайтушлый Сабантуй алдыннан мине таптаткан әтәчен күрше бабаңның. Әтәчен таптаткан насмерть. ГАИ чакыртмаганнар. Бабаң, бабаң әтәчне тотып кергән бүген иртә белән. Үлә әтәчне. Ну, күрше теге тракторист әйтә икән, нишлибез инде хәзер? Ну, Вәли абый, теләсә нәрсә эшлә, әтәч синеке дип әйтте. Хәзер футбол башлана бер ике сәгатьтән. Минем бер дус бала бар Сабада, Рәстәм Мавләвиев. Үлә инде хоккей, фанат. Мин әйтәм, боларга кунакка бардым да, хатын әйтә, мәтәм ничек яшәп ятасыз дим инде Гөлшат. Раил бездә әйбәт ди. Бездә бер хоккей булган көнне генә өйдә кунмыйбыз без ди. Мин әйтәм, ник кунмыйсыз өйдә? Хоккей караганда теге папыйларны киеп, шарфларны бәйләп утыра икән инде. Бер шуннан үтеп китсәң дә, синең аркада гол керде дип, хатынна бәйләнә, куа өйдән ди. Бу әйтә, мин әйтәм, Рәстәм, син шуларга ышанасыңмы? Анда бит инде алдыйлар дип. Өч уенны болай итәләр, өч уенны болар да, җиденче уенны инде ансын на честно уйныйлар дим. Шулай микән ди. Бу хәзер Бакбарыс чемпион булды ул елны. Өч уенны Акбарыс откан, финал. Өч уенны оттырган, җиденче уен на откуп. Футбол, хоккей кара кайтыр алдыннан Саба мәчетенә керә. Садака бирергә Акбарыс отсын өчен. Килә дә мулла абзыйга әйтә икән, мулла абзый, нәрсә энем, менә сезгә хәер, садака, бу нәрсәгә Акбарыс өчен укыгыз, пожалуйста. Чемпион булырга тиеш ул. Утыра аласа каршыга. Мулла абзый утырткан моны. Тотынган укырга. Ну, әгузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Мулла абзый укыганда атасының исеме ничек дип әйтә ди. Акбарысның. Муллалар темасына кердек тә инде муллалар шан, теге ачуланмасыннар, шуны сөйлим дә. Аннан бер шигырь укырмын. Бер мулла үлеп киткән. Бер районныкы, районны әйтмим. Тәмукка эләккән. Обычно муллалар тәмукта юк. Ну бу эләккән. И басып тора икән, башы гына чыккан. Тегендә бөтен тизәктән, бөтен әшәкедән. Монда бит анда сез исегездәме менә җәннәттә белән тәмуг арасында шундый пыяла зур панорама бар. Кемнәр җәннәттәгеләр өстән килеп карыйлар, танышлар юк микән дип. Килеп карасалар, боларның районның мулласы башы гына күренеп тора. Болар дигәнгә, мулла абзый, эй, һә, нихәл, һә. Сез сез ничек тәмугка эләктегез? Без бит бит сезнең вәгазьләрегезне сөйләп, сезнең өйрәткән догаларны укып, шулай дөрес яшәп, җәннәткә эләктек. Әй, үземә дә үзем сөйләгәнчә яшәргә булган да бит, дип әйтә ди. Совсем хәлегез начар что ли, мулла абзый? Минем әле ничава, менә мөфтинең начар, аның җилкәсендә басып торам дип әйтте. Менә хәзер монда кайткансыздыр инде, зинһар, кемнең әниләре исән, минем әни исән түгел. Кайтып, монда гына теге ашап эчеп йөрмәгез. Аналарның күңелләрен күрегез, кемнәр монда алып килгән ни. Бер шундый свежий шигырь бар, ишеткәнегез бардыр. Ана баласына звонить итә. Шигырь чыгарганнар. Дүрт кенә куплет ул, озын да түгел. Менә татар халкының иң популяр, иң яраткан җырчыларының берсе Әнвәр. Башкирия рәхәтлек бүген иртә торып Буага килгән кеше. Мин аңа инде теге сезнең дә вакытны алмыйм, Әнвәрнекен дә, тем более кемдер футбол карарга да җыенадыр, әле салют карыйсылар бар. Шулай булгач, менә бу шигырьне укыйм сезгә багышлап. Бу монда килгәнсез икән сез бәхетле кешеләр. Аякларыгыз йөри, күзләрегез күрә, кулларыгыз тотала, авызларыгыз тәм сизә. Сез бәхетле. Кайтырга урыныгыз бар, эчә торган суыгыз бар чиста. Кесәгездә бер телем булса да икмәк алырга акча бар. Моны Нәби Дәүли язган. Концлагерьларда булган. Сугышның ачысын төсен күргән. Бәхетлеме кеше дөньяда дип атала. Бәхетлеме кеше дөньяда? Ай тулганда җиргә туса да, бишегендә килеп ятканда, күз тиярлек матур булса да, бәхетлеме кеше дөньяда? Туган җирен анам димәсә, анам диеп янып көймәсә, чишмә суын учлап эчкәндә, күңелендә шатлык сизмәсә, ник тугансың кеше дөньяга? Бәхетлеме кеше дөньяда? Киемнәре ефәк булса да, сандугачлар сайрап торганда, бакчаларда гөлләр җыйса да, бер тапкырда кайгы күрмәсә, бер моңланып җырлый белмәсә, алып талга арып талган ялгыз юлчыга түрләрендә урын бирмәсә, кем булгансың кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Төзегәне мәрмәр булса да, хикмәтләре көмеш савытта, өстәлләрдә ташып торса да, кулларында сөял булмаса, тир тамчысы битен юмаса, гомер буе икмәк ашап та, тозлы тирнең тәмен тоймаса, тук булганмы кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Тормыш юлын җырлап үтсә дә, асыл ярлар аңа үзләре мәхәббәтен бүләк итсә дә, мәхәббәтнең кадерен белмәсә, үз йортына бала килмәсә, иртән торып, көләч елмаеп, әткәй диеп килеп кермәсә, ник яшисең кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Чит җирләрдә солтан булса да, гөмбәзләрен бизәп алтынга, асыл таштан сарай корса да, сабан туйны кайтып күрмәсә, туган җиргә ятып үлмәсә, язлар җиткәч, чәчәк куярга, кабренә дуслар килмәсә, ник яшәгән кеше дөньяда? Ник килгәнсең кеше дөньяга? Бәхетлеме кеше дөньяда? Бәйрәм белән барыгызны да, җәмәгать! Сау сәламәт булыгыз! Иминлек булсын илдә!